Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роз Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Чаллыда 6000 бала туды һәм ул хәрби солдатның кызы. Аларның беренче очрашулары ничек узды? Яңа ел бүләкләре барлык нәниләргә дә җитәчәк. Чаллыда Лисичанскида яшәүче балалар өчен бүләкләр җыйдылар. Татар драма театрында премьера яшь тамашачыларга Туфан Миннуллинның «Авыл эте Акбай» спектакле күрсәтеләчәк. Чаллыда агымдагы ел башыннан 6000 бала туды. Самира хәрби хезмәткәрнең кызы. Бала тудыру йортыннан чыгару көнендә аның әтисен 2 көнгә автокалага җибәрделәр. Аларның беренче очрашуы ничек узды? Безнең материалда. Мы приглашаем счастливую маму и долгожданного малыша. Папа, встречайте. Менә ул көтеп алынган очрашу. Сабыйның әтисе Айдар Газижановның йөзендә шунда ук тыйнак елмаю пәйда булды. Аның инде улы үсә, ә хәзер кызы да бар. Хатыны шатлыклы хәбәрне җиткергәндә, ул полигонда өйрәнүләрдә булган. Кыз менә туды, күбрәк әнисенә шаган. Мен фотография булышана караган инде. Хатынга күбрәк шаган. Мен бик бәхетле. Улым бар, кызым бар, ирем бар. Без аны гел сагынабыз. Килүенә, бик шатбыз. Яшьләрне котларга дип автокала мәре Наил Мәхтиев та килде. Ул яңа туган баланың әти-әнисенә шәһәрдән 100 000 сум республика хөкүмәтеннән яңа туган сабыйлар өчен комплект тапшырды. Самира уже подает свой голос. Она говорит, что мы здесь. Поэтому, безусловно, ребенок должен быть таким. Я всех искренне поздравляю. Бу 2 көндә гаилә өйдә булачак. Аннары Айдар Газижанов Казанга танк училищесына кире китәчәк. Ул анда инде 30 сентябрьдән бирле. Кәефләребез гел яхшы безнең, Аллага шөкер. Малаем кайткач ишҗә дагын яхшы инде. Бәбиебез дә бар. Исән сау булып үссеннәр, бүтән кешеләрдәген шатланып яшәсеннәр. Айдар Газижановның әйләнеп кайтуын туганнары һәм якыннары көтә. Хәзер инде аларга тагын бер кечкенә кеше дә өстәлде. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа ел кәефе барлык нәниләрдә дә булачак. Татлы бүләкләр Лисичанск балалары өчен дә әзерләнгән. Чаллы дәүләт педагогика университеты студентлары һәм укытучылары 2 атна эчендә бүләкләр җыйган. Пакетлар эчендә ниләр бар? Бу турыда тулырак безнең материалда. Бу мөгъҗизага ышану һәм әкияти атмосфера тудырыла торган урын. Чаллы дәүләт педагогика университетының спорт залы. Монда яңа ел бүләкләрен җыялар. Кыш бабай ярдәмчеләре сыйфатында укытучылар һәм студентлар. Берәүләр тәмтемле пакетларга төргән арада, икенчеләре аларны тартмаларга тутыра. Шушы эшебез белән без Лисичанск балалары белән яңа ел кәефен уртаклашуыбызда бик шатбыз. Изге эшләр дәвамлы булсын иде. Шуңа күрә Чаллы дәүләт педагогика университетында теләкләр чыршысы акциясы узды. 2 атна эчендә шул кадәр бүләкләр җыйганнар. Алар Лисичанскидагы күп кенә малайларга һәм кызларга җитәчәк. Лисичанскига бүләкләр җибәрәбез. Безнең студентлар үзләре шундый тәбрикләр белән чыкканнар. Яңа еллар белән шулай итеп балаларны Лисичанскидан тәбриклибез. Барлык тартмалар да җыелган. Тиздән яңа ел бүләкләрен Лисичанскага җибәрәчәкләр. Анда аларны балаларга тапшырачаклар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Татар драма театры труппасы музыкаль премьерага әзерләнә. Театр сәхнәсендә яшь тамашачылар һәм аларның әти-әниләре өчен Туфан Миннуллинның «Авыл эте Акбай» спектакле күрсәтеләчәк. Балачакта кем игелекле, тугры һәм кыюду турында хыялланмаган Акбай исемле эт нәкъ шундый. Аның авыл ишегалды башлыгы булуы гаҗәп түгел, аның күршесе Тәмле тамак исемле хәйләкәр мәче. Тыныч авыл тормышыннан киткәч, алар шәһәргә юл тоталар һәм көтелмәгән маҗараларга тап булалар. Тәмле тамак мәчеләргә хас булганча бер үзе йөри. Бу вакытта Акбай дуслар таба һәм аларга явыз шәһәр этләрен тынычландырырга булыша. Акбай аңлаячак инде шәһәрдә, шәһәр тормышы аныкы түгел икәнен,
ауылда міне нендей теге хужасы бар, тамағы тоқ, барай бірді болған, шоңа шүкір етіп, теге әйтелер бет, болғанына шүкір етіп, болмағанына үміттіп яшарға деген шекерлі. Бұл образға кіріп кетуі ауыррақ болды, чөнки хәйләкәр образны уйнарга кирәк. Мен үзем теге миленькая, добренькая девочка булгач, ауыррақ болды кіріп кетуі. Шуңа да карамастан кіріп киттем. Менә хәзер скоро премьера булачак. Тырышабыз, эшлибез, уйлыйбыз. Туфан Миңнуллинның «Ауыл эте Акбай» спектаклі очраклыгына сойланмаган. Театрның сәнгать җитәкчесе Олег Кинжагулов сүзләренә караганда, алар күп кырлы спектакльләр куйган, тик моңа кадәр Чолы театрында хайваннарга игътибар итмәгәннәр. Безнең спектакль музыка, җырлар белән дә бизәлеп китәчәк. Һәм инде артистларның ала берса шок катырыш уйнаулары. Премьераны Чолылар 21-22 һәм 27 декабрь көннәрендә 13 сәгатьтә карый алачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Югары сыйфат, арзан бәяләр һәм зур сайлау мөмкинлеге. Белоруссия товарларын хәзер Алабугада сатып алырга мөмкин. Каравелла сәүдә үзәгендә Белоруссия җитештерүчеләренең аяк киеме ярминкәсе ачылды. Белоруссия аяк киеме ярминкәсендә хатын-кыз аяк киемнәре һәм ярым итекләр, ир-атлар өчен аяк киемнәре һәм табигый материаллардан ярым ботинкалар тәкъдим ителә. 35-тән 49-нчы үлчәмгә кадәр 100-дән артык модель тәкъдим ителгән. Данная модель с вулканизированной подошвой. Под горячим давлением кожа спаивается с подошвой, за счет чего не протекает, ноге сухо и комфортно. Мех натуральный из молодого ягненка согреет при самых низких температурах. Уңайлы аяк киеме кышкы сезонда аеруча актуаль. Проблемалы аяклар өчен махсус ясалган модельләр дә бар. Образны тулыландыру өчен күргәзмәдә өске киемнәр дә бар. Ассортимент очень большой, хорошее обслуживание. И подобрала на себе удобную обувь. У меня полная ножка, а выбрать тяжело. А здесь я смотрю представленная обувь очень таких хороших размеров. Хорошо, тепло, нормально, можно носить. Белоруссия аяк киеме ярминкәсе Каравелла сәүдә үзәгендә 28 декабрьгә кадәр иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. В Дельфинарии новогодняя шоу-программа «Гринч. Похищение Нового года». Это незабываемое костюмированное шоу с яркими персонажами. И, конечно, дельфинами и морскими котиками. Впервые на сцене морская львица Роза. Не пропустите! Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Сатып алдым кэшбэк. Акбарсбанкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы, свободное дыхание. Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма.